Кичә Созвездие йолдызлык сәләтле балаларга һәм яшьләргә ярдәм итү буенча республика үзәгендә Разил Валиевның «Әйдә барыйк, кызлар карыйк» спектакленең соңгы репетициясе узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Мюзикл яшьләр өчен генә түгел, тамаша җиңел карала, матур җырларга һәм биюләргә генә бай. Ихлас ярату һәм дуслык кебек кыйммәтләрне дә күреп була. Вот эта пьеса легендарная «О девица-красавица», она вот... Әлеге пьесаны бер дигән татар драматургы комедиясе белән таныштырыр өчен тәрҗемә иттек. Хәзер безнең планнарда зур гастрольләр оештыру. Билгеле сәбәпләр аркасында без гастрольләргә китергә мәҗбүр. Безне Россия шәһәрләрендә, республика төбәкләрендә көтәләр. Шунысы кызык, бу гүзәл комедия хәзерге заманга бик тә туры килә. Сначала ждешь, когда подрастешь. Подросла я. Потом любовь свою ждешь. Үз актуальлеген югалтмаган һәм бүгенге көндә эстетик һәм сәнгати таләпләре нигезендә танылган әсәрнең адаптациясе мюзикл жанрында хәл ителгән. Бу Разил Валиевның «Әйдә барыйк, кызлар карыйк» әсәренең турыдан-туры тәрҗемәсе түгел. Ул мюзикл жанрына җайлаштырылган. Переводы неточные, они или художественные их можно назвать. Әсәр турыдан-туры тәрҗемә ителмәде. Комедияны хәзерге заман тормышына, яшьләрнең фикерләвенә һәм мюзикл жанрына туры китердек. Разил Валиев бернинди үзгәреш тә кертмәде. Мин ышанам, премьерадан соң аның фикере шундый ук, бәлки тагын да яхшырак калыр. Девушки-красавицы собою восхищаются. Созвездие йолдызлык театры үзенең беренче театраль сезонын тәмамлады. Аның эшчәнлегенә катнашы булган бөтен кеше дә канәгать калды һәм бу аларның күңелендә әле озак сакланыр. Бер нинди дә авырлыкларга карамастан, Созвездие йолдызлык арт резиденциясе үзенең эшен дәвам итә. Инде эш безнең кайный, яңа сезонга әзерләнәбез һәм инде яңа сезонга, яңа спектакльләрдә әзерлибез. Аларның берсе менә «Әйдә барыйк, кызлар сайлык» спектакле, ул рус телендә бара. Яңа сезонда шулай ук беренче сезонда күрсәтелгән спектакльләрдә тамашачыларга тәкъдим итербез. Ул инде безнең «Хитроумные влюбленные», «Свет далекой звезды», Хәсән Туфанга багышланган спектакль «Аршин Малалан» һәм башка музыкаль спектакльләр. Икенче сезон нәкъ менә «Әйдә барыйк, кызлар карыйк» спектакленнән башланып китә. Искәндәр Гамалдинов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.